Кышкы матурлыкка, жылылык истәргә дип ашкынып, 30 ел элек Иске Кулатка районы Югары Терешка авылында минем яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез, газиз балабыз, кадерле энебез, хөрмәтле киявебез Алюшев Рамис Самятович дөньяга туган. Бүген матур юбилее уңаеннан аны без якыннары, яраткан тормыш иптәше Эльнара, кызлары Ләйлә һәм Димә, әнисе Галия Абдракибовна, әтисе Сәмәт Махмудович, Новоспасскаядан апасы Юлия тормыш иптәше Айрат, кызлары Амина һәм Амелия, Иске Кулаткадан кайнанасы Галия Наримановна, кайнатасы Ирфан Даулетшевич, уллары Азат һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Гаиләдә татлы кызыбыз артыннан бик көтеп алынган нәсел дәвамчыбыз булып, улыбыз Рамис туган гүзәл көнне бүген дә олы бәхет итеп искә төшерәбез. Шул, шаян, бер тынғы белми торган улыбыз кечкенәдән үк бар нәрсәгә кызыксынучан булып үсте. Мәктәпне тәмамлап һөнәри белем алды. Илебез алдында булган хәрби бурычын Ростов шәһәрендә намуслы килеш үтәп кайтып, туган авылдан ерак китмәскә дигән карар кабул итте. Бу җитди адымына без шатландык. Картлык көнебездә таянышыбыз булырсың дип үстергән улыбыз, дөрестән дә үз янәшәбездә калып, үз алдына эшен башлап, крестьян-фермерлык хуҗалыгын булдырды. Тормыш юлында үз мәхәббәте, кызыбызда якын киленебез Эльнарабызны очратып, матур гаиләсен кырды. Татулыкта һәм мәхәббәттә алар безгә 2 сөекле оныгыбызны бүләк иттеләр. Гаиләсен тәэмин итәр өчен ул бер генә дә тик тормый. Карап сиңа балам, тәрбиябез куйган кешебез бушка узмаган икәнен аңлыйбыз. Кадерле балабыз, рөхсәт ит сине юбилеең белән котлап, ихластан исәнлек, саулык теләргә. Гаиләңдә тынычлык, иминлек һәм бәрәкәт тантана итсен. Мәхәббәтегез сүнмәсен һәм сүрелмәсен. Татлы алмаларыгыз балаларыгызны башлы күзле итеп, әтиле, әниле үстерергә язсын. Яратканым, котлыйм сине юбилеең белән. Телим сиңа исәнлек, саулык. Минем белән бергә тигез, озын гомер. Мин бер кайчан да сине рәнҗетмәм, алтыным. Әле ярый без очрашканбыз да, синең белән кавышканбыз. Синең янәшәңдә мин үземне бәхетле хис итәм. Рәхмәт бар булганың өчен. Алда да без яраткан кызларыңа карата шундый ук йомшак күңелле булып кал. Синдәй алтын куллы, олы йөрәкле кешеләр бүтән җир шарында да юктыр. Меңнәр арасында бердән-берем, синдә җаным минем киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тулсын иңдерүче, йөрәгемне урлап алучы. Меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизым булып калучы. Язмышыма мәңге рәхмәтле мин, сине таптым гомер юлымда. Синең белән белдем сөю барын, хәзер инде гөлсин уемда. Кадерле киявебез, без дә сиңа карап тик сокланып, горурланабыз. Үрнәккә куярлык гаилә башлыгы, хатының өчен ышанычлы ир, балаларың өчен бик кадерле әти син. Безгә килгәндә, көн саен Аллага рәхмәт укып, синең бар булуыңа шатланабыз. Саулыклы, иманлы, бәрәкәтле гомер язылсын акыллыбыз алдада. Сөбханаллах, машаллах, акыллы, тырыш, затлы, кадерле син барыбызга, шөкер гаиләң дә артты. Сөекле ир, үрнәк әти, гомергә шулай булсын. Нигезеңә дуга иңеп, иминлек артып торсын. Бәхетләрең ашып торсын, саулыгың какшамасын. Юлларыңда кайгы хәсрәт, борчулар очрамасын. Кадерле Рамис Самятович, туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр сезнең өчен генә яңгырый.
назлар булып туган жаныма. Туган көнең белән котлыйм чын күңелдән, йөрәк хисем салам җырыма. Бәхет нурым ул сине сөю җырым ул син, назлар булып тулган жаныма. Сөйенеше белән килсен һәрбер көнең, гел балкысын күңелең кояшы. Улым мәхәббәтем, әйтәм мең рәхмәтем, бәгърем минем, гомерем юлдашы. Туган көнең белән котлыйм чын күңелдән, йөрәк хисем салам җырыма. Бәхет нурым ул сине сөю җырым ул син, назлар булып тулган жаныма. Бүген синең көнең, зур гомер бәйрәмең, шатлык сибә йөзең җиһанга. Җырчы сандугач мин, очар карлыгач мин, янәшәм дә тик син булганга. Туган көнең белән котлыйм чын күңелдән, йөрәк хисем салам җырыма. Бәхет нурым ул сине сөю җырым ул син, назлар булып тулган жаныма. Туган көнең белән котлыйм чын күңелдән, йөрәк хисем салам җырыма. Бәхет нурым ул сине сөю җырым ул син, назлар булып